Безнең бәйгегә 200 дән артык хат килде. Бөтен республиканың республикадан килгән хатлар, барлык районнар диярлек, аеруча актив катнашучы Актаныш районы. Гомумән килгәндә, хатлар шактый җылы язылган. Кайберләрен укыганда хәтта күзгә яшь килә торган. Чынлап та ихластан язылган, авыл өчен борчылып язылган һәм авыл өчен горурланып язылган хатлар. Менә шушы авыл турында менә. Юк, без бит бер авылдан ике кешене чыгара алабыз, әгәр чынлап та бик Юк, менә ике хатны чагыштырсаң бер авыл турында, бу макталышы. Рәмзия Галәметдинова беренче урында булырга тиеш. Тавыш бирәбез. Кем риза? Риза.